Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Шагыйрә, прозаик, публицист, тәнкыйтьче һәм галимә Рифә Рахман мәхәббәт, яшьлек шагыйрәсе буларак танылган. Әмма соңгы елларда вакытлы матбугатта күбрәк прозаик һәм публицист сыйфатында чыгыш ясый. Милли үзаң беренче чиратта зур әдәбиятта чагыла, шуннан үзләштерелә. Галиҗәнәп сүз онытылмасын иде дип искәртә шагыйрә. Шушы көннәрдә Рифә Рахман гомер бәйрәмен, юбилеен билгеләп үтте. Аңа иҗади уңышлар теләп, ихлас күңелдән котлыйбыз һәм сезгә, хөрмәтле тамашачылар, Рифә Рахман турында әзерләнгән тапшыру тәкъдим итәбез. Шығар шағирлерден хикмет білен деп әйтәбіз. Менә бүгін дә біз тапшыруыбызны бик матур табиғат құшағында башларға булдык. Иске Қарама төбендә дип атала. Бүгінгі қонағыбыз танылған шағирә Рифә Рахман. Һәм біз аның белән сорау әңгәмә рәвешендә аралашырбыз. Аны бераз оригиналрак итер өчен менә бүгін шушы кулыма алам аның күптән түгел генә чыккан китабын, шигырьләр җыентыгын һәм сорауларны шушындагы шигырьләргә карап һәм аларның мәгънәләренә карап бирербез дип киңәшләштек һәм ул кызыграк та булыр. Мәсәлән, минем кулыма хәзер килеп керде Мәскәүгә бар дигән шигырь. Казаныңны бик яратыйм дисәң, Мәскәүләргә барып кайт икән. Рифә апа, менә сез әлеге шигырьгә чыннан да җир су, яисә үзеңнең туган ягыңның кадерен белү өчен читкә китеп карау мәгънәсен салдыгызмы? Һәр икесе дә бар. Мин Мәскәүдә яшь булам, оныклар, балалар шунда яши. Алар Брас татар шаракта үссеннәр дип, минем барлыкны да онытмасыннар дип, үземнең тәрбиягә эшне дә кертем дип, ай саен мин Мәскәүгә барам. Һәм барып кергән көнне Казанны сагынам. Мәскәүнең урамнары чиста, йортлары матур, кешегә яшәү өчен бөтен җайлы уңайлыклар тудырылган. Казан да матур бит безнең. Мәскәүдән калышмый ул бер ноктадан да. Мөмкинлекләре юк, әмма калышмаска тырыша. Менә мин яңа гына Дагыстанда булып кайттым. Аның баш каласы Махачкалада шактый узак тордым. Советлар Союзына кайтып төшкән шикелле булдым. Кара алмаган, пычрак урамнар, шүп иеме өелгән елга буйлары. Мәскәүнең Казанны карыйк әле. Аның су буйлары да инде тулысынча чистартылып килә. Кешеләрнең тормышы безнекенә караганда күпкә авыррак. Мин әйтәм, без бит бирүк шартларга куелган. Бәлки алар бездән дә уңайрак шартларга куелган халыклардыр. Анда күп төрле халыклар яши. Шул мөмкинлекләрдән алар безнең дәрәҗәдә, безнең җитәкчеләр дәрәҗәсендә файдалана алмаган. Бүгенге көндә Махачкала, аның башка шәһәрләре яңарыга тырышып маташа, әмма Казанны тиз генә куып җитәрләр дип уйламыйм. Чит илләрдә йөрисең, Казан Европа каласы бит дип горурланып кичерәсең. Башка әле арткарак калган өлкәләргә барып чыксаң, бездә бит ташландык кырлар, ач кешеләр, ялангачлык юк дип уйлыйсың. Казанда да хәер сорашучысы да бардыр аның. Күбрәк читтән килгән кешеләр. Минем алар арасында татарларны күргәнем юк. Бәлки миңа гына очрамаганнардыр. Менә бу да минем күңелемә бер рәхәтлек бирә. Авылга кайтсам, Казанны сагынам. Казанга килсәм, авылны сагынам. Аларның бөтенесен бер җир итеп, туган җирем итеп күз аллап яшим. Мин Көкмара районының Мәмәшир авылыннан, авылымның тирә-ягын яратам. Мин сусыз җирләрне бик якын итә алмыйм. Безнең янда бер елга сага, авылның матур инеше бар, ерак кына түгел Ныкрат җәелеп ята. Мин Казанны да Иделе, Казан суы өчен аеруча яратам. Гомумән кешенең су булмаган җирләрдә яшәвен күз алдына да китерә алмыйм. Әле бит Ныкратның теге ягында куе-куе урманнар име. Андагы җәндекләр, кура җиләкләре, бирлегәннәр, минем бөтен бала чагым шунда үтте. Менә шундый еллар бар иде. Бер елны мин хәтта бер белорус җиләк җыйдым. Абый булай гына күтәреп кайтырлык булмагач, белорус белән килеп алды, арбага көчкә тутырып бетердек. Менә мин шушындый Мәмәшир авылында туган кыз. Менә мәсәлән, Ринат Харист күптән түгел генә миңа әйткән иде. Шагыйрь ул
теләсә кайсы вакытта шигырь яза алырга тиеш. Ул илһам килгәнне генә көтеп утыра алмый дип. Менә шуның шикелле сез моның белән килешәсезме? Әйдәгез, менә сезнең монда ниндирәк шигырь аша аңлатып булыр икән бу фикерне. Әйтик, серле яшәү шигырен сез менә шулай илһам килгәнне көтеп яздыгызмы, әллә менә утырдыгыз да, менә анда мондый юллар бар: көннәр серле синдә, төннәр шомлы, кара мәче керә тәрәзәдән, яб инде яб, тартсың өлгеләрен, дисең йолдыз карый пәнҗәрәдән. Менә монда әле яңа сүзләр дә килеп кергән башка телләрдән. Әле нәрсәне күздә тоттыгыз? Мин бик тормышчан һәм реалистик вакыйгаларга реалистик күз белән карый торган кеше. Мин тишелекне, кыланып яшәүне яратмыйм. Мин бик гади тормышны яратам, гади кешеләр белән аралашып яратам. Һәм мин шагыйрь, мин тегеләй уйлыйм, мин болай уйлыйм дип һавалануны сөймим. Бу шигырь ничек туды? Төркиядә яшәгәндә бер дусларыма тукталгач, миңа аерым бүлмә бирделәр. Һәм шунда бүлмәдә төн уртасында тәрәзәдән минем өстемә мәче сикереп керде. Кыттым, ишеп уяндым. Миңа әйтә инде, хуҗа керде дә кычкыруыма куркып кергән, атылып, нәрсә булды ди. Мин әйтәм, мәче өстемә сикерде. Мин бит сиңа тәрәзәңне ябып йокларга куштым. Нинди гадәт ул? Ачасың да куясың, ачасың да куясың дип. Миңа һава җитми. Миңа гомумән һава җитми бу тормышта. Ул туры мәгънәдә дә, киң мәгънәдә дә. Әйтик, тар бүлмәләрдә яши алмыйм. Миңа кайчак әйтәләр, ник син зур өйдә торасың? Чөнки мин тыным кысылгандай хис итәм. Әйтик, кичкенә генә бүлмәдә яшәсәм, бикле аудиторияларны сөймим. Менә шуннан гына туган шигырь инде бу. Сез килешәсезме Ринат Харис белән? Тулысынча килешәм. Бу сүзләр белән мин аны үземдә еш кабатлыйм. Чөнки университетта иҗат лабораториясе дигән фән укыттым. Әгәр кеше гел яза икән, каләме шул кадәр шомара ки, ул теләсә кайсы шартларда иҗат итә башлый. Миңа теге илһам кайчан килә, музың бармы дип сорау биргәлиләр. Илһамның үзен күргәнем юк, әмма мин теләсә кайчан яза алам, мин язмыйча тора алмыйм. Элек компьютер яныннан үтәргә курка идем. Гел язасы килә, гел язасы килә. Дөрес, менә милләтнең бүгенге яшәеш шартларында ул теләкне мин бастым. Язарга утыргач, мәҗбүриләп китеп барам. Кайчакта күңел тулы шигырь, күңел тулы фикер бармакның басасы килми. Кемнәр укыр? Ничек укырлар? Ничек кабул итерләр? Кирәкме бу минем милләткә? Интернет тулы профессионал булмаган шигырьләр, шын шигырь сүз кирәкме минем халкыма дигән уйлар мине борчый һәм мин торып кузгалып китәм. Әгәр дә кеше үзенең эшенә җитди карамаса, ул шын шагыйрь булмаса, язучы булмаса, теләгән вакытында, теләмәгән вакытында бигрәк тә иҗат итә алмый. Дөрес, шагыйрь белән прозаикта үзе дулкынланган көннәрдә, күңелен борчулар басканда күбрәк иҗат итәргә мөмкин, аның әсәрләре матуррак чыгарга мөмкин. Әмма ул башка чакта да матур шигырьләр язала. Чөнки аның күңелендә моңа кадәр тупланган тәҗрибә, моңа кадәр җыелган хисләр, кайгы, хәсрәтләр һәм шатлыклар йөри. Ул бит аны бәреп чыгарга телим дип гел йөдәтеп тора, йөрәгем борчып тора. Менә утырасың да язасың. Сиңа социаль заказ бирәләр ди, фәлән кеше турында язырга. Мин ул кешене бәлки сөймәскә дә мөмкин. Булай әйтәм инде, минем сөймәгән кешеләр турында шигырь язганым юк, мактап. Булырга мөмкин дип уйлыйм, кемнәрдер язадыр дип уйлыйм. Рифә апа белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Аның әлеге шигырьләр җыентыгынан тагын бер шигырьне ачабыз һәм менә монда яшьлеккә чакыру, өлгерерсең дигән шигырьләр бар. 2009 елларда язылган шигырьләр. Әйдәгез, менә бу өлгерерсең дигәнне тикшереп карыйк әле. Өлгерерсең әле башка белән. Минем менә гомер үтеп бара. Минем хәлне әгәр аңлыйм дисәң, 17 ел ялгыз яшәп кара. Өлгерерсең дип аталса да, менә хәзер үземдә аңладым дип әйтик инде көлебейме, өлгермәү турында сүз бара бит монда асылда. Башкалар белән өлгерерсең, әмма мине ярат. Бәлки мин синнән дә алда бу дөньядан китеп барырмын.
синең яратмаган, булай гына артларыннан шапкан хатын кызларың әле калырлар. Алар яшьләр дигәнмендер инде, кемнәдер бәлки ул чакта күздә дә тотканмындыр. Ә мин инде өлкән яшемә кирип барам. Бәлки мин син бик теләгәндә, минем белән күрешергә, очрашырга теләгәндә, мин хәтта булмам да. Бәлки мин инде сине яратмый башласам, ул очрашулардан, ул сөешүләрдән нинди мәгънә кала? Менә шулай. Сөешергә дә өлгерергә кирәк, дөнья күрергә генә түгел. Менә әлеге ачкан шигырем, берсе исемсез, шигыреңнән сине күбрәк аңлыйм дип әйткән иде бер шагыйрь. Аны уйлап көн дә язып куям. Компьютерда хәзер бер шигырь. Менә бу шигырь ничек туды һәм ул яшәү мәгънәсеме бу, әллә кемнедер аңларга теләүме? Мин монда язам бит инде бер шагыйрь дип. Димәк, минем белән торган шагыйрьдер инде ул име. Ләйс Зөлкарнәйгә язылгандыр. Мин хәзер дә аңа шигырьләр язам. Чөнки узган гомерне генә бер көндә бер сызык белән сызып атып булмый. Бәлки минем башкаларга дип аталган шигырьләрдә дә аның эзләре бардыр. Кайчандыр бергә яшәгәндә Ләйса абыйгыз әйтә торган иде. Менә син борчыласың, нәрсәләргәдер кайгырасың, мине яратасың да кебек, яратмыйсың да кебек. Мин сине бөтенләй аңлый алмыйм. Син шундый серле кеше, ә менә шигырьләреңне укыйм да, мин сине аңлыйм кебек дип. Ул чакта бит мин бер генә шигырь язмый идем. Хәзерге кебек әйтик Ләйскә багышлап, икене генә язмый идем. Мин хәзер дә бик күп язам. Бер утырсам мин инде әз дигәндә 10 шигырьне язам да язам. Ә ул чакта мин көн саен 2 чиләк шигырь яза идем. Шигырьләрне чиләкләп, исәпләп ул көлке дә кебек. Әмма шунлыкта ул шулай булды, чөнки Ләйс китүгә мин шигырь язырга тотынам, өйдә бала белән утырам, бер кайда эшләмим. Һәм бала караудан тыш һәрбер сәгатем, секундым минем ул чакта язу машинкасы артында уза. Һәм мин аларны язам да идәнгә ыргытам, язам да идәнгә ыргытам. Ләйс кайткач, бәлки ул бер көннән, бәлки 2 көннән, бәлки 2 атнадан кайта торгандыр. Шигырь шул кадәр күп була идәндә. Без аны укыйбыз да чиләккә тутырып, чүпкә чыгарып ташлыйбыз, укыйбыз да. Кайчакта Михрибаны килеп әйтеп куя торган иде, бу шигырь бигрәк матур, сакла әле дип. Я шулар, я очраклы рәвештә бөгәрләп атмаганнар гына калган. Минем иң бай иҗат иткән чорым иде ул. Миңа кешеләр әйтәләр, менә син ялгыз яшәүең белән ничек оттың, ничек күп иҗат итәсең анда. 5 дистәгә җитә минем тиздән шигырьләр генә түгел инде, башка әйберләр, бөтен язган китапларымның саны якынча 45 булды бугай. Ул бит бик аз гына гомер эчендә, соңгы елларда гына язылган китаплар. Әмма бит мин ул яшьлегемдә, әле 30-га тулган кадәр бит шигырь бигрәк тә күп языла. Язган шигырьләр минем китапларда калган булса, аңа дөнья гаҗәпләнер иде. Аны матур шигырьләрне язып булмый. Менә китапларымны укыганда сез елларга игътибар итәргә тырышыгыз. Иң кызыклы, иң матур, иң саф, иң тирән хисләрне чагылдырган шигырьләр минем яшьлегемдә булган. Аларга миңа ситуацияны тормыш үзе тудырган. Күңелем белән мин аларны фантазиям белән уйлап чыгармаган, барысын да тормыштан алган. Сине сөям дисең дигән җыентыкны тәмамладык. Хәзер Рифә апаның өр-яңа басылып чыккан җыентыгына күчәбез һәм андагы шигырьләрдән сораулар бирербез. Бу китапның да исеме бик үзенчәлекле, Синең җанга уссам дип атала. Рифә апа гомумән ул үзенең китапларына бик оригинал исемнәр куша, күзләрең тимәләнсә дип, шундый бик үзенчәлекле аның фикер йөртеше һәм бу китапны да ачып карыйк әле, нинди шигырьләр бар икән. Без хатын-кыз дип аталган шигыре. Әйдәгез бу шигырьгә дә ачыклык кертеп узыйк әле. Менә монда хатын-кызның тормыштагы, әдәбияттагы роли турында сүз бара. Без бит шул кадәр күп вазифаларны үз җилкәбезгә йөклибез, бала да карыйбыз. Аларны тәртипле итеп үстерәсе, киемнәрен юасы, ашарларына пешерәсе бар. Шуның өстенә хөкүмәттә дә эшлибез. Һәм әле иҗатта да калырга телибез. Бу шигырьнең тууы хатын-кызга иратлардагы мөнәсәбәт аркасында булды. Бигрәк тә әдәбият тирәсендә йөргән иратларның, үзләре исемнәр алган иратларның иҗатчы хатын-кызга мөнәсәбәтен, гадел булмаган мөнәсәбәтен күрүдән туды. Син никадәр генә яхшы язсаң да, син аларның арасына аныклап
китермәгәнсең, кайсыдыр төркемнәрдә йөрмисең икән, сине мактаучылар, яхшы-яхшы әсәрләреңне күрүчеләр табылмый диярлек. Бик сирәк инде ул иманлы кешеләрнең тәнкыйтьтә бу зур иҗатны мактап узыйм әле дип уйлаганнары. Әмма бер генә әдәбиятта юк шагыйрәсез. Прозаиклар чырлары була әдәбиятларның, шагыйрәсез чырлары булмаганың. Мин уйлыйм, әдәбияттагы ихласлылыкны, җылылыкны, мәхәббәтне нишкә итеп чагылдыруны ирад дәрәҗәсендә генә тудырмый хатын-кыз. Әгәр ул шушы сүз мәйданыннан китә икән, менә шушы сыйфатларны алып китәчәк. Анда коры хисап белән, күңелдән килмәгән хисләр белән язу өстенлек итә башлаячак. Бигрәк тә мәхәббәт темасында. Шуңа мин монда әйтәм, гаиләне ничек хатын-кыз саклап торса, шигъри гаиләне дә, шул гаиләнең сүрелмәс учагын да хатын-кыз сүрелмәс итә. Аңа менә лайык дәрәҗәдәге мөнәсәбәт булсын иде дип әйтәм. Мин монда үзем турында гына уйламыйм. Мин бөтен каләмдәшләремә әдәбиятның гүзәл затлары итеп карауларын телим. Аларны күтәрүләрен телим. Менә сез игътибар итсәгез, төрле мәйданнарда без шигырьләр ясыйбыз. Кемнәр иңелек сүз ала? Билгеле иратлар. Бер заман пич артында торган татар хатын-кызын чакырган шикелле шагыйрәләрне чакыра башлыйлар. Усалраклары алданрак сүз алырга мөмкин иде. Мин беренче сөйләргә тиеш дигәннәре яхшы язып та кайсыларыдыр аның арткарак кала. Бу турыда мин Равил Файзуллинга да сөйләп тордым. Равил абый, менә мин әйтәм, монда бер артлы шагыйрьләр чыга. Тукай көне иде ул. Сез уйлыйсызмы, булардан мин начаррак язам дип әйтеп. Әмма бит бер вакытта да шушы шагыйрьләр сезнең алдан миңа сүз бирмәячәкләр. Аның белән килеште. Әйе, бездә хатын-кызга гадил булган мөнәсәбәт җитенкерәми диде. Шушы сүз өчен генә рәхмәт аңа. Хөрмәтле тамашачылар, Иске Карама төбендә башланган әңгәмәбез ахырына якынлашты. Без сезнең белән сау булашабыз. Тапшыруыбызны Рифә Рахманның «Мин ханша» дигән шигыре белән тамамлыйбыз. Мин ханшасы гөлләр үскән илнең, мин хуҗасы гүзәл бакчамның, мин бурычлы илне кайгыртырга гөлләр арасында һәр таңым. Кайгыртамын дымын түтәлләрнең, чәчәкләрнең телен өйрәнәм, җирле халык белән якынаям. Шундый статус бирдем гөлләргә, алар сулышына алам сулу, алар арасында мин яшим, мин ханшасы җәйге бакчаларның гөлләр җиргә башын игәнче. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.